Казан тамашачы алдында миңа чыгыш ясау, ул ничектер тансыграк миңа ул. Мин сагынып кайтам монда. Туганнар бармы? Туганнар да, дуслар да. Кан тартамы, жан тартамы? Бүтүн нәрсә, монда бүтүн нәрсә. Кан да, жан да. Мәскәү тамашачы мине ешрак күрә бит инде. Шуңа күрә бу тирәне бу елларда Казанга күбрәк кайтырга тырышам. 5 яшьләремдә җырлый башлаганмындыр инде дип уйлыйм. Шул тирә нәрсә килә бери идем мин. Теге олы үземнән олырак апаларым, абыйларым мәктәпкә киткәч, мин тәрәс төбенә менеп утырайм да, шунда җырлап утырайм, шигырьләр үзем чыгарып, үземнән нәрсә киләр уйлап табып, шундук мин нәрсәдер киләнеп бери идем инде җырлап. Сой турында иде беренче шигырь, шул хәтле аның иҗатын ярата идем мин мәктәптә укыганда. Бәлки шуңа охшаган егет булгандыр, шуңа күрә бәлки гашык булды. Юк, мин аның менә җырлары шый иде шул хәтле. Мин аның менә гашык идем аның иҗатына. И аның турында беренче шигырем иде минем. Татарларның Евровидениегә үтү мөмкинлеге бармы? Ник булмасын? Бар. Мин әйттем бит инде, мин үземне шәп җырчы дип әйтә алмыйм. Мин автор башкаручы. Безнең Татарстанда шул хәтле матур, талантлы җырчылар бар. Менә юк диләр дә, мин алай дип әйтә алмыйм. Бездә талантлы кешеләр күп. Менә беренчедән, менә алыгыз Радик Юлъякшин, ул Европа уровенендә була торган кеше. Татар башкорт инде ул. Булсын, татар, башкорт бар, ул татар телендә җырлый бит. Җырлый. Шуңа күрә бар, андыйлар бар ул. Нишләп менә Филүс Кагиров шәп җырчы. Ул төрле телдә җырлый ала. Андый җырчыларны эзләргә кирәк әле. Мин беләсем нәрсә исемке. Урыс эстрадасына караганда безнең татар эстрадасы талантларга байрак. Һәм бездә тере тавышка җырлаучылар күбрәк рус эстрадасына караганда. Татар җырчысы тарихын күтәргә тиешме җырларда? Шул дәрәҗәле ки, тиеш. Миңа калса, менә шундый шәп җырчыларга бераз ярдәм кирәк. Бераз ничектер аларны күтәрмиләр. Миңа калса, менә дәүләт бераз ярдәм итәргә кирәк шундый җырчыларга. Аларны күтәрергә тиеш, минемчә, күбрәк. Сәйдә Мөхәммәтҗанның шиксендә нинди хисләр? Шәп, әйбәт. Менә күтәрделәр, Эльмира Кәримуллина күтәрделәр бит. Тагын да алгарак барырга кирәк, Евровидение уровенена барырга кирәк. Аның өчен бит барыбер спонсорлар кирәк. Алар бит үз акчаларына бара алмый анда. Анарга бит әзерлек өчен дә күп кенә акча кирәк. Татарлар үзләрен татарча сәясәтчеләр Татарстан, гомумән Татарстан дәүләте була аламы синеңчә? Ник булмасын инде? Була. Ягъни Россия составында, ләкин Булай да бит инде ул барыбер. Әмма ләкин дәүләт теле түгел татар теле монда. Дәүләт теле түгел, барыбер хәзер менә мин беләс, миңа нәрсә шый. Элек менә эстрадада да күбрәк рус телендә аралаша иделәр. Хәзер татар телендә сөйләшү ул модада. Бу чынлап? Чынлап күбрәк сөйләшәләр, тырышалар татар телендә сөйләшергә. Шуны әйтәм. Элек андый ук түгел иде ул. Элек ояла иделәр нишләптер күбрәк татар телендә сөйләшергә. Концертлар мәсьәләсендә дәүләт контрольдә тота алса, концерт кira алыр идегез. Мин дөрес дип уйламыйм. Менә шундый теге рамкалар булганда проблемалар күбрәк туа. Миңа кажется, менә теге элекеге кебек коррупция кебек нәрсә күбәер. Тагын да. Әгәр шулай дәүләт контрольләп концерт куясың, син куймыйсың, син куясың, син куймыйсың. Лигали башласаң. Чын талант булган кеше куя алмыйндан да теге усалрак, хәйләкәррәк кешеләр властька килә ул вакытта. Анда аның башында кем тора шундый нәрсәләрнең? Хәйләкәррәк, чын талант теге миңа калса берни эшли алмас.